Әбри Хабриев китап булса, аның исеме Камасутра булыр иде. Әбринең башындагы бер кисәк чәч аның иягенә күчкән. Әбри гастрольләрдә бик еш йөреп радиода сирәк күренгәнгә, без аңа монда башка эшләмәү турында әйтә алмыйбыз. Рәвешләр белән генә ерак китеп булмый, Әбри. Бел шуны. Әбри Хабриев, синнән күптән сорыйсы килә. Шибәр, озын буйлы, куе чәчле, талантлы булмаган килеш ничек популяр булырга мөмкин? Британия галимнәре тузга язмаган ачышлар ясаудан туктарлар иде дә, Әбригә Хабри хәбәрләрендә сөйләргә сүз калмаячак. Татар радиосын тыңлаучылар арасында склероз белән авыртучыларның иң яраткан тапшыруы ул тигәнәк. Чөнки Әбри эшкә килгәннән бирле анда һаман шул мәзәкләр. Сволочь! Ача, дөрес фактлар сөйләп бит. Әле тимим, әле ничек йокы яраты турында язмаганнар.